ey ağlayatmalar. Indi muңсу әлләйінде телсіз қалған гармонлар. Ей тавылым қайдасың мұң қайдасың ей турам. Аулақ үйлі яужар мұнда яшілігімді сағынам. Ей тавылым қайдасың мұң қайдасың ей турам. Аулақ үйлі әмгар мұнда яшілігімді сағынам. Nardan, Hayırlı kişiler. Hayırlı keş. Malay, sağındıra bita ol. Sağındıra. Kargun sağındıra, kapqatıpları sağındıra, yaşlılık sağındıra. Sen de şulay mı? Sağınasın mı? Sağınan bekte. Yaşlılıkның naq urtaсын sağınasındır, şulay beyt, ha? Naq urtaсын. Мәктәпне tamamlap оқыған шақлар, қапқа түбінде қыздарға мұхаббат аңлатқан шақлар. Қызлар темасына кірсең бейірек дейінді. Сеңа жеңіл болғандар мұхаббат аңлату. Сен өзің сөйлей білмесең де, сен гармон тіллері білен генә аңлатқансыңдыр, шулай бейт, ha? Нақ шулай. Айзат. Бана мен нәрсе айтасым келе. Бүгін қапқа түбі мені ойлауымша бош болмас. Бүгін қапқа түбі шул қадар гүрлейешек, шул қадар қызу болашақ. Чөнки бүгін талантлы егіттер, талантлы қызлар, татар эстрадасының шынды шәхестері. Әллә безнекеләр. Әллә безнекеләр булайым. Сезнекеләр кемдер? Немецләр ме? Безнекеләр алар барсы да безнекеләр. Сезнекеләр юк алар барсы да. Татар халкының, төрки дөньяның танылган шәхесләре шуңа күрә. Йөзек кашлары. Йөзек кашлары көттөрмик әле. Шакырыйк, тарт гармоныңны беренче. Капка төбе кунагын шакырыйк әле. Бик күп конкурслары ясы. Талантлы җырчы кызларыбызның берсе Алсу Валиуллина килгән. Аса! Мен сені кірмедің беттілгері деймдерің. Міне сол жырын тағын 3 тапқыр қабатласы келе. Алсы Валиуллина, алсы бағырым, сені қапқа түбінде кәмет жәуітті көрімізге шексіз шатмыз. Сен де шатмы? Бик шат жәуіт абай. Сағынып келдің бі? Сағынып келдім. Ай, ауылды сағынасың мы? Бик сағынам. Яратасың мы? Яратам. Чөнки ауылдағын авитыл шондай моторлық, шондай хозурлық, шондай саф хава. Әйінді қапқа түбінде рәхәтләніп, міне бүгін жырлап отырулар, ол қай бір кішінің түшіне де кірмей. Бик бәхетлі бүгін, Жәуит абай. Біз һәр вақыт бәхетлі. Аллаға шүкір. Біз һәр вақыт бәхетлі. Исән саубыз, яратқан ішіміз бар, тамашашыларымыз бар, яратқан профессиямыз бар, жырлай білу өзі бір бәхет жамағат. Алсу Валиуллина! Рахмат, Алсу. Қоя отырасың келе. Мұнда отырсам ярай ма? Отыр, қоя отыр. Түлкі ят мағына. Айзат, білесің бі кем анда? Өзеншелік дауыш иесі. Халықара конкурслар лауреаты, аның сөйлешкенде де таушы, әлі деп шыға, барқытный тауышылай бейт. Міне сенің шошаны ең түслі барқытный. Шақырық әлі. Рүстәм Насибуллин, құрметті достар! Хоп! Жырлап жіберейік. Давай! Тәмәккені тартмадым, ішәйдім, ташладым. Ішімнен де вақытында иге қайта башладым. Шулайда іш харап, булмай хаттыңға ярап. Арақыны ташладым. Сенің арақыға мөнәсәбәтін шектеп бір мужиктан сұрағаш, кештен яқшы, но иртен нашар деп айтады. Рүстәм, сені қапқа түбінде көрімізге шексіз шатпыз. Мен тамашашыларға мақсус айттым, өзеншәлікті тауыш есі. Сені сөйлешкенде тауышың барқытный. Сен қояндыр мына мұннан көкірек шеттілігі аша сөйлешесің. Шулай ма? Сен тұмыштан шулай ма? Или сен бұл тауышны оқытушылар оқу вақытында шушылай етіп сенге тауыш қойдылар ма? Тұмыштан. Шулай ма? Сен жылағанда нешек жылайдыр ең? Бәліке шақта.
Sen жыламағансың, сен жырмағансың. Рүстем насip өлер. Рүстем, отыр маған. Отыр. Рәсім кім келген? Міне яратам. Нектір міне мен тез ғашық бола тұрған кіші айзат. Сен де шулай ма? Мен неқ шундай Міне қатын қызға ғашық болмаған ирлерді мен бірәсі бір нәрсе деп айтайын. Олар я ауру, я олардың жүрегі таш. Мен де қатынға шуны сөйлеймін, неқ шулай сөйлеймін. Моторлы көрмеген ират мен айтам, ират мен енді ол. Шулай, қатын қызларалар, міне ирлеріне, еме бар балаларға қарағанда да нығырық яратабыз деген балалар. Шулай ма? Сен шуға шанасың ма? Шанам. Шанма. Қатынлар балаларыны күршіге қалдырып кетелер, күрші қатында қорыға. Ирлеріне алар қалдырмай, күрші қатында. Келешесің ме? Келешем. Айзат, шақырғалы, шибер, мотор, міне қошыққа салып жетарлық. Нешік шушындай güzel мотор затларға қошық білмейсің, ха? Жүрегін таш болыр, дишкәбиллер. Шуңа көре, шақырық. Шақырық өйді. Талантlı қызыбыз. Sümbül Bilalova, hürmetli dostlar. Qara elli, qara mina, yaratın qara. Sizesin canı qayım, məxəbətə yox ara. Qara elli, qara mina, yaratın qara. Sizesin canı qayım, məxəbətə yox ara. Sizesin canı qayım, məxəbətə yox ara. Sümbül Bilalova. Бірінші тапқыр сізді. Бірінші тапқыр ма? Міне бұлай көзге қарап жырласа соңғысы да боларға мүмкін. Соңғысы болмас деп айтырсыз деп ойлаған едім. Жоқ, шаярып қана айтам, Аллаға шүкір, яратам жырлауыңны, өзіңді яратам, әтилеріңні, әнилеріңді білем. Шуңа күрә хөрмәт иткән кешеләрем, шуңа күрә Аллаға шүкір, исән сау килеп җиткәнсез име. Менә мин сезнең алда хәтта үземне шундый кыюсыз тоям име. Мин гомумән кыюсыз кеше, мин вообще күп сөйләшми торган кеше бит. Үзегез дә беләсез. Шуңа күрә минем артта бер отырган әйбер бар. Шуны менә аны нин тәртибен Зөлфия Шакирова гына белә. Барып куям. Сен бел, бик шат капка төбендә Камил Җавитта күрүбезгә иҗади уңышлар, әле алдагысын калганнарын барысында сөйләшеп бетеребез. Күзгә карап җырладың. Шулай күзгә карап җырларга ярата. Менә минем дә шулай. Мин телефоннан сөйләшергә яратмыйм. Менә мин һәр вакыт кешене күзенә карап, матур итеп әйтәсе килгән сүземне әйтәм, яратам дип әйтсәм дә мин аны күзенә карап әйтәм. Шулай бит инде. Шуңа күрә мен шухрый булырга тиеш түгел монда. Шуңа күрә хатын кыз ул шундый булырга тиеш. Кая утыр? Утыр. Менә монда утыр. Менә монда утыр. Уртага утыр. Айзат киләле. Киләле монда. Эй, бакыры. Менә бит, менә бу егетләр әлеме? Әле без эстрадага килгәндә, менә бәп-бәләкәй әле алар конкурсларда гына катнашып йөриләр. Хәзер профессионал сәхнәдә күкрәк киреп рәхәтләнеп сәхнә тота торган егетләр. Киләсеңме? Киләсәм. Менә шу егетләргә гармонда уйнау рәхәтме сиңа? Җырлыйлар бит малай. Бик сөйнеп. Бу, шуңа күрә чакырыйк әле. Шулай талантлы егет, конкурслар лауреаты, һәм инде үзенең тавышы бар, сәләте бар. Талантлы егет, шап егет. Кем икән? Рафаэль Якупов. Белесеңме әле? Рафаэль Якупов. Саумы гомер, саумы тормыш, саумы дуслар туганнар, бийик үреләргә менәләр, булам диеп торганнар. Гомерләр матур үтә, уйнап көлеп җырлап биеп яшәүләргә нишитә. Гомерләр матур үтә, уйнап көлеп җырлап биеп яшәүләргә нишитә. Hey! Уйнап көлеп җырлап биеп яшәгез. Уйнап кына әллә кая китеп булмас. Җырларга да кирәк, биергә дә кирәк. Но, Рафаэль, мактапта карадым мин сине апайым. Рәхәтләндердем. Син килешәсең минем белән? Килешәм. Шулай сөйләшкәнек бит, мактарга кушкан идем. Башкалар бик мактама, мин генә мактарга. Анатмый. Мактарда, ут җигете, Макта түләүле. Рафаэль. Безне белмәгән иде. Мен юк, бөтенсен әйтергә ярамый. Ул сер. Бирә, ул сер бул Хәзер булып калырга тиеш. Сер булып калган, тамашачыларны ишетергә тиеш түгел. Ул сер булып калырга тиеш. Рафаэль, капка төбендә Камил Җавиткә беренче тапкыр киләсезме? Беренче тапкыр. Капка төбендә булай авылда утырганың бар? Аллага шөкер. Беренче мәхәббәтне капка төбендә аңлаттыңмы? Анаттым да, заттым да. Өйләнмәгәнме? Билме? Өйләнгәндер инде, балалар бармы? Аллага шөкер. Алла яра. Тулы матур гаилә, исән сау яшьләргә язсын, исән сау яшәргә язсын, иҗади уңышлар. Без әле сау булашмыйбыз, утыр. Бергә булыйк, мәллә. Бергә булыйк.
Утыр. Мында яңа отырам. Мында қой. Бұлар үштәдә бергә, бұлар бүтін жерге бірге парлашып йөриләр мәллә. Қара килеле култыклашып. Малай. Татарстанның атказлары, атказанган артистлары. Шәп кешеләр инде. Мин икесен дә яратам. Мин бүтән йөздә яратам. Но буларны аеруча яратам. Чөнки Татарстанның атказанган артистлары Эльвира Хайруллина һәм Рөстәм Асаев. Егетләр, bu сәнгатьчә булды. Bu авылча түгел, bu шәһәрчә дә түгел, bu үзебезчә булды. Үзебезчә. Әле генә менә Казан шәһәр филармониясыча булды бу. Да, сезнеке кешечә булмас. Бер ничек тава итеп булмый. Әле мин әйтмәгәнем Эльвира, чынында бүген хөрмәтле дуслар, бездә кунакта Казан филармониясының талантлы артистлары. Казан дигәч инде шәһәрне аны беләләр иде. Авыл димиләр, Казан авыл була алмый бит. Казан шәһәр. Ике филармониядә бездә бит. Азан Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе, Муса Казан шәһәр филармониясе. Шуңа күрә Эльвира бутама. Булайда фикер шуалган чагы, шуңа күрә Аллага шөкер килеп җиткәнсез исән-сау. Әле менә кичә генә салават белән кунакта чакта сине искә төшереп тордык. Беләсеңме ничек итеп? Их килеп кенә кермәсә ярар иде дип. Җойдавы. Мында икенче тапкыр киләм. Сезнең капка төбенә. Һәр вакыттагыча якты йөзле, киң күңелле, шундый якты төсләрдә генә буялган и капка төбенә килү шундый рәхәт җойда. Рәхмәт инде. Якташ буларак та бик рәхәт сездә. Менә шулай. Шуңа күрә җойлап җибәрик әле. Син дә якташ инде, Мәскәү якларында Ивановадан бит, Иванова. Рәхмәт Рөстәм, Аллага шөкер. Капка төбе ул бер кашан да картайтмый, капка төбе яшәртә генә. Менә яшь булса да, әйтәләр бит, 50 яшьтән соң ул инде атнирозы дип әйтәләр. Нишләп? Хандроз, мандроз, склероз, остеохондроз. Шуңа күрә әле бездә андый авырулар юк. Шуңа күрә бездә әле Аллага шөкер җәмәгать бар бер җир, кактус. Шуңа күрә рәхмәт бик зур. Капка төбенә Камил Җавиткә килгән өчен. Мен өзім теге температорны бит инде, шундай темпераментный кеше. Теге үзем кебек инде бер грузин хәзер бара инде. Бара да машинасында, куа инде бу. Монда мотор гына бер милемче бер кыз. Голосовать тора инде, туктый да инде. Садись, дорогая, подвезу мен сине хәзер диде инде, хәзер инде. Утыра, все нормально. Бу баса, 80, 90 уже. Абый туктагыз әле, кумагыз әле, пожалуйста, мин куркам бит ди. Безне фәрештәләр саклый, син кагырма дип, фәрештә саклый безне. Чаба теге 100, 120, 130 абый туктагыз бит чыгып калам ди. Ну, чыгып калсаң чыгып кала инде, чыгып кала да. Безне фәрештәләр саклый бит инде бу хәзер тагын бара 150, 200 га җитә дә, без җиткәсенә булай калалар да. Фәрештәләр бер ат тукта, мин дә чыгып калам дип әйтә. Менә иҗат кешесенең име ул һәр вакытта да теге сәхнәдә елмаеп, көлеп торгач тормышы яхшыдыр дип уйлыйлар. Шулай бит. Килешәсезме? Менә безне дә без инде юлга чыкканда да һәр вакыт гастрольгә чыкканда да сәхнәгә чыкканда да әйтә, Ходаем Аллаһым үзе сакласын. Әйтәләр бит, фәрештәләр канат җәеп турсын дип әйтәләр. Саклаган. Бер артист та бит теге дөньяга киткәч, фәрештәсе килгән дә янында тора икән. Фәрештәсеннән сорый икән, син кайда булдың? Мин сине һәр вакыт узатып бардым. Менә минем үткән юлымны күрсәт әле дигәч, фәрештәгә теге кеше инде. Күрсәтә икән. Менә 2 юл бара. Менә нишләп икәү? Фәрештә әйтә икән, менә монсы синеке, менә монсы минеке. Бераз баргач, бер генә эз бара икән. Теге кеше, кая, монда мин бу кемнең изе берәү генә бит монда. Бу синеке генә, бу синең иң авыр вакытларың, иң сынау үткән чакларың, иң борчулы чакларың. Син мине фәрештәсенә ташлап киттең ул вакытта дигән. Юк, мин сине шул вакытта күтәреп бардым дип әйтә. Шуңа күрә
фәрештәләр сезне бер кайчанда ташламасын, иҗатта да кирәк, тамашачылар ташламасын, сәламәтлек ташламасын. Шуңа күрә һәр вакыттагыча ышанып, тамашачыларны ышандырып, җиренә җиткереп хезмәт куярга ясый. Шуңа күрә монда минем уйлавымча очраклы кеше юк. Булар инде үзләренең эшләренең фанатлары. Ә инде сәхнәдә фанат булмасаң, үзеңнең эшеңне, профессияңны яратмасаң, эшләүнең бер кирәге дә юк. Шулай бит, Айзат? Ана. Хатын китә командировкага. 3 көнгә инде. Һәм bir көннән, шул беренче көнне ире шалтырата инде. Хатын ди, син кая куйдың ди, безнең савыт сабаларны ди, шәй ниләрен ди. Чашкаларны кая куйдың ди. Тегесе әйтә. Ирем, йокла иде. Ярар. Тагын икенче көнне шалтырата ире. Хатын, ярый инде менә, калакларны кая куйдың алайса? Алар кайда, берсе дә юк. Ирем, мин сиңа әйттем, иде йокла. Шулай иттереп, хатыны кайткач, пастильның булай иттереп одеялны ачып күрсәтә, ачып җибәрә. Халакларда, чашкаларда, савыт сабалар да шунда. Идә йокла. Бер ир гастрольдән кайткан, бер атна 10 көн йөреп. Кайтып керүгә хатын ята икән. Уф, йөрәгем кага. Уф, инфаркт була инде. Уф, бар әле, картым, аптекка барып киләле, бар, үләм бит инде. Һәр ирлешләргә белми гастрольдән генә кайткан бит инде. Күрше бүлмәгә керсә, малае утыра икән. Улым, нишләп утырасың? Шифонерга ымлый икән. Нәрсә булды? Бай ачып караса, тегендә күрше Габдрахман утыра икән. Теге мужик, Габдрахман, нәрсә инде бу Габдрахман? Хатын үләргә ята, син малай белән кайшышлау дисең дип әйтә. Арыслан өйләнәдә, bütün җәнлекләрне җыйны туйга. Хәзер bütün җәнлекләр тос әйтә инде, и соңгы булып тышкан. Арыслан брат, сиңа исәнлек салып тегеләй белән матур яшәгез дип мактый тос әйтә башлач. Арыслан, туктале тышкан. Кошаннан башлап син миңа брат алып әйтәде. Эй, Арыслан кайым, өйләнгәнче мин дә Арыслан идем бит әйтәде. Җәйләр узып салкын көзләр җитә, сары сагыш сарган гөлләрне, ашкарыйлар гына шау чәчәктә, хәтерләтә җәйге көннәрне. Минем күңелем ашкарыйлар дәсәле, чәчәк ата сары күзләрдә, күзләр җитә дип моңсуланмыйм. Çatkısı eli күзләрдә. Минем күңелем кашкарыйлар дәсәле, чәчәк ата сары күзләрдә, күзләр җитә дип моңсуланмыйм, җәй чаткысы eli күзләрдә. Гөрләп чәчәк ата кашкарыйлар, курык
Аңламыйлар көзгі салқыннан. Салқын қарлар түзмей әрір кебек Жүректегі қайнар ялқыннан. Менің көңілім қашқарилар тәсілі Шәшек атта сары күзлерді Күзлер житі дейіп мұңсыланмайым Жай шатқысы әлі күзлерді Менің көңілім қашқарилар тәсілі Шәшек атта сары күзлерді Күзлер житі дейіп мұңсыланмайым Жай шатқысы әлі күзлерді Йөрәгемне аңламыйм үзене дә Хисләрімне қиын аңлату Күзләрдә дә хисләр қайнар була Көчле булса әгәр ярату Минем күңелем қашқарилар төсле Шәшәк атта сары күзләрдә Күзләр җитә дип моңсуланмыйм Жай шатқысы әлі күзләрдә Минем күңелем қашқарилар төсле Шәшәк атта сары күзләрдә Күзләр җитә дип моңсуланмыйм Жай шатқысы әлі күзләрдә Минем күңелем қашқарилар төсле Шәшәк атта сары күзләрдә Күзләр җитә дип моңсуланмыйм Жай шатқысы әлі күзләрдә Жай шатқысы әлі күзләрдә Bu sandık içinde siz bilmegen bir nerse de yok. Nu bir gineyi bir. Bik kirekleyi bir. El üzümde nerse ikenin bilmeyeyim. Ben hemen de yazıp birdiler mi? Siz kurgasını... Bik burunğay bir. Gasırlardan gasırlarga kilgen bir. Uyluyuz. Сұрауға берерге ярай ма? Yarı. Керекли mi? Cevap versen de yarı. Bir kirekleyi bir. İlk onu yofrak şilemlerden işlegen bulganlar. Aksa tügül mü? Aksa tügel. Derse öyle otura. Yofrak şiremlerden. Yofrak şilemlerden işlegen bulganlar. Şiitek. Aha. Бірер аяқ киімі ме? Şobata. Salkınlarda janvar tirisinden işlegenler. Janvar tirisinden. Sinde de var o. Koyuş. Sinde de var. Şiittiktir bir. Sapagi. Yok, şiitik deysen de anlayayım da Oruşaga tercüme etip durmasın da yarı. Kadir ol türlü tukumalardan tekile. Kulmak mı? Beni eğittim indi. Of Allah kayım. İndi bunda da bilmeseniz jigitler indi. Ansız kişi yok indi. Ol mine Kadir onun indiğine yok cemaat. Onun Kadir şunday motorları var mı? Mine kuzi yermi qarıysın. Allah biz de üskenbiz iken. Vat zamana şok qatasın imi yürüysün mine. Onun indilerine Kadir. Tuğun. Onu ha? Tuğun. Yapraktan. Yapraktan. Betle tuğun. İlk mine biz üskende yemek ol birgine tüslü buladır gani. Birgine tüslü. Mine ol qora tüslügüne buladır gani. Qora tüsten buladır gani. Qora buladır indi. Ol Kamızıl tügüldür indi. Kurduk indi. Kadir türlü tüslerden bular. Бірәшер шоу мәлі. Ha? Бірәшер шоу. Yok indi. Kişi kiyatırgana bir şov bulmuyor bitti kalsı. Kışı kiyetirgen Сол бүтінсін айттық, Бүрік бүтін шал төгілдір бар. Mine bütün yüzde de var. Buruk tügüldür indi. Hatta onu tuzgandan soň hatınlar onu bile iden juwa. Iştan mı indi?
Мужской. Хатын кыздыкы белән бик жол булмас. Кем айтты беренче? Трусик ма? Рафаэль айтты. Рафаэль айтты. Җәмәгать. Тон белән трусыйны бутап утыра бу. Дөресме? Монда көчле алкышлар булырга тиеш. Җәмәгать, кем мондагы әйбернең серле әйбернең нәрсә икәнен белә? Шуңа бүләк. Җаза. Шуны киерсин хәзер. Рафаэль. Ачып күрсәтимме? Ышанмаслар. Рафаэль, бу сиңа бүләк. Рахмәт. Әйме? Но дөрес итеп әйткән өчен бездә җаза бар. Бүләк урынына. Сиңа җаза. Нишләргә? Поехали. Аса! Рафаэль, бу җаза. Bir күрүдә гашык булдым, нишләтим йөрәгемне. Син мине аңламыйча үтәсең үзәгемне. Килмәдисең үзмәдисең, кагылма йөрәгемне. Мин бакканы сөям дисең, улыңа йөрәгемдә. Мин бакканы сөям дисең, улыңа йөрәгемдә. Рафаэль Якупов. Но Рафаэль, никләр әйттең дигән көнгә төште бу. Шуңа күрә әйтәм, арада иң акыллысы син икән. Каян белдең? Менә бит син белдең бит. Рахмәт. Шуңа күрә әйтәм. Күпме уйлап утыралар. Инде туңга да, акча да, әллә нәрсәләр әйтеп бетерәләр. Но, менә Рафаэльгә кул чабыз. Баштанлык шуңа иншалла утырдым. Почта яшьлегендә гәҗит бар, яңалыклар килгән. Хәзер яңалыклар белән танышып китәбез. Монда бу яңалыклар гади генә яңалыклар түгел. Менә монда белдерүләр, һәм бу белдерүләрдә име үзебезнең шаян комментарийларны бирергә кирәк. Шушы гәзиттә булырга тиеш ул. Шушында булырга тиеш. Менә. Так. Беренче игълан. Игътибар белән тыңлыйбыз. Мотор машиналы, эшчән, баянда уйный беләп торган, эчми торган ират белән танышасым килә. Миңа 59 яшь, миннән зур булмасын. Комментарий син белгә тертеп күрсәтмә. Айзат. Өйләнгән бит, җәмәгать. Ринат Валиев бар. Әйе. 3нче хатынның сана була. Мотор машиналы, эшчән, баянда уйный беләп торган, эчми торган ират белән танышам. Монда син баянда уйный белмисең, атпадаеш. Атпадаев. Рөстәм син? Буны беләм дә, ну атпадай бар. Юганың баянда уйнавы нәрсәгә икән? Менә хатын кызның таләбе, шуңа күрә менә бүтән бер кешедә бүтән төрле сыйфат булырга тиеш. Шулай бит инде. Ул бит җәмәгать ул кадәр сыйфат була алмый. Ул теге идеаль кеше була. Әтиләр дә әйтәләр инде, улым өйләнәсе булса да, әйтәләр менә сиңа да безгә дә әйткән улым булачак хатының матур булсын, уңган булсын, шибәр булсын дип, әйме. Ну бу кадәр сыйфат бер кешедә никак була алмый. Җойта чын-чынлап шундый игълан бар монда? Бар менә шундый бар. Мотор машиналы эшчән баянда уйный белә тор. Андылар әле каша алып киткәннәр инде. Бу кылы тартыла башлады. Бу кызыксына бит бу. Гәзитендә әйтәм, менә карап кал. Әйе. Берәрегезгә ихатагызны сакларга акыллы үскән эт кирәкмиме? Уртача зурлыкта 2 яшьлек суыкларга чыдам эт юкка өрми китереп бирәм. Җәүтә, син үзең белән торасың, сиңа килә бу? Юк, безнең өйдә 2 чыдаша алмаячак. Бик акыллы түгел ахыры бу эт. Үзем китереп бирәм дигән. Бик акыллы түгел ахыры. Кем эт белән тора? Кемнең эте бар? Өйдә бармы? Эт тотканшы бармы? Менә этнең файдасы бармы, аның зыяны бармы? Монда гомумән җойта эт турында барам икәнсең. Менә мин мудыр гына уйлап утырам. 2 генә ел яшәгәннәр ирне илтеп Билесizlere kim mi mükemmelde? Rümide de Эт урынына бүтән сүз әйтеп карасак дип уйлыйм. Мен аны ана эт дип уйлыйм. Ана эт. Юк, этнең бит аның яшы 2 яшьлек булса, ул кеше тормышы белән чагыштырганда, ул 4-5-6 яшь була. 8 яшь, 4 елга тормый микән? 1 елы 4 елга торырга. Или 7 елгамы? Шуңа күрә 7 ел түгел. Ну, 4-5 яшь. Дуслар, Узак калмаган. нинди, Эльвира, ничек уйлыйсың? Син бит шулай үз йортың белән торасың.
Et кирәкме ми? Юк, кирәк. Уртача зурлыкта, зур булмаган, ашарга күп сорамый, оясы да кирәк булса бирергә мөмкин. Ул аны атамай, анама дип язмаган инде. Анадыр ул. Анасы бит инде мөһим түгел. Бу сиңа бик мөһимме? Мөһим инде. Нәрсәсе мөһим инде моның? Ну, ата булса лучшырак булар иде инде, Эльвирайны. Ата булса лучшырак. Бала табып яфаламасы. Әйе, бала табып. Ну, ата булса бу еңне саклап утырмый инде, бу чыга да кача, бу сиңа ни түгел. Аңа күрә, Рафаэль, синең нинди фикер? Килешәм. Син бер килештең инде, син һаман шулай. Син бел, ни фикерең бар? Әйтәм бу бик бер хикмәт бар бит инде, ник бирергә тели ул этне. Акыллы да, үзе Уртача зурлыкта да, әйе. Ул бит эт белән генә түгел, мондый шураклар ул китереп бирәсе килгән шаклар бик күп була ул. Ул җәмәгать тормыш бит ул, шуңа күрә туйгандыр бу эттән. Кирәкме этең үзебездә эт көнендә, рәхмәт. Алла сак. Массажист кызлым Казанда, Волгоград урамында торам. Өйгә килеп ясатасы иде. Татар хатын кызы булса иде. Номері бар? Менә күрдегез сара номерын, менә бит җәмәгать. Темасы әйбәт, массажист кызлым Казанда, Волгоград урамында торам. Еракта түгел инде бу моннан әйбәт, Волгоград урамында гына бит инде. Өйгә килеп ясатасы иде. Өйгә килсә, ясатса, но моның инде татар хатын кызы булуы турында бик мөһим итеп язган, чөнки әгәр дә татар хатын кызы булса, бу Бисмилла белән башлый. Бисмилла белән башлый да, Аллаһ әкбәр дип шунда өйдә генә кала инде бу. Бу кире китми, бу ялгыздыр бу. Бәлки шулай. Әйе. Мин Арчадан 35 яшь, Балташтан тазарак кыз эзлим. Балташтан Ярак бармаска гына монда. Но бу дөрес эшли. Үз авылыннан кәҗә алырга кушмыйлар. 35 яшь Арчадан ни өчен Балташтан тазарак кыз эзлим дигән. Чөнки Балташларны нәрсә белән аерыла? Арчада таза кызлар юк, Юк, ни өчен Балташтан дигән бит бу. Димәк, Балташта Арча белән Балташтың арасы бит җирак түгел. булса да, Җирак бармас. ул бит күрше үй белән күрше үй арасында да аерма бар. Тегенең казы нирәк зуррак була, тегенең үрдәге дә каз чаклы бар. Шуңа күрә читтәге значит, читтән кирәк. Бер хәл була. Читтән дә булсын, еракта булмасын. Балташ турында Айзат Мәрдән беләдер инде. Ни өчен шулай, Айзат? Мин әйтергән Таза хатыннар бар. Әйбәт. Әйбәт дигән, ну, значит, әйбәт, шуңа күрә сорый да инде ул. Күршенеке тавык күркә булып күренәләр. Шуңадыр. Эшчән калар инде. Эшчән, эшләргә кирәк. Менә алса ибәр. Батыры башлый торган кирәк. Рөстәм, теге Фәнвәли Әхмәтов та бит өйләнергә була, әтисе белән исенә Шаранга 4 кыз алып кайттым ди. Әни карый дәде, "Эй, балакаем, бу дөнья көтәрлек түгел, бу бит бигрәк ни." Әни әйткәч инде, "Юк, башка җөреп тормыйм бу кызлар белән." Шуннан соңгысын алып кайткан. Үзе чаклы. Вот, балакаем, менә әтисе әйткән, "Менә монсы безнеке инде" дип әйтте. Юк, аны бит вакыла, нәсел вакыла бирү өчен булмасын дигән бит әле. Чөнки сарайда 5 сыер, 45 сарык, каз үрдәк, аны карарга кирәк. Чөнки Балташ кызлары монда әйтергә кирәк, җәмәгать яшерен батырын түгел, уңганлыклары белән, эшчәнлекләре белән, алар инде ни аерылып тора. Арчалар белми әйтмәс. Акчага да алмыйлар икән үземне. Минем просто Исәнмесез, миңа 45 яшь, өйләнеп аерылган, 35-40 яшьләр тирәсендәге машиналы, баласыз, ябык гәүдәле ир-ат белән танышып идем. Тазалар кирәк бит дигән. Монда Айзат атпадайт. Айзат атпадайт. 45 яшь дигән бит. Бу текәлеп утырай. Кара, бигә туры килә бит. 45 дигәнме? 35-40 35-40 яшьләр тирәсендәге машиналы, баласыз, ябык гәүдәле ир-ат белән танышыр идем. Менә бит җәмәгать, менә бит хатын кыз ничек сайлана. Әле ябык табылсын. Ну ябык булуын аңлыйбыз инде. Чөнки күп ашатмаска, күп ашау экономны. Диме. Менә бу Обычно иратлар шулай яза бит инде. Телиләр теге миниатюрный, стройный булсын дип. Менә Арчадан таза кыз бирәү. Монда хәзер бит. Заманалар үзгәрде, хәзер киресенчә. Хәзер бөтен нәрсә кирегә бу талап итте. Ничек уйлыйсыз, җәмәгать? 35-40 яшьләр тирәсендәге машиналы, баласыз, ябык гәүдәле ир-атлар бармы, юкмы?
40 yaşta әйбәт. Андай бар бізде, между прочим, андай егет бар. Бар. Аның машинасы да бар. Бар. Домы да бар, дом демен Үйде бар. Ол машинада йөрмейді, конечно. Машинасы тұр аның. Бізде бұл? Біздегі. Филармонияда бар андай егетлер. Ябық. Ошарға экономный бек. Шушы егетлер бәлкі береміз не? Язып алырбыз әлі. Язып алып. Номері бар ма жойда? Бар. Валиуллина. Садақмақлар! Сөзлерге қараймын да, достарыны танимын да. Сөзлерге қараймын да, достарыны танимын да. Асыллары жиылып келген мұнда. Асыллары жиылып келген мұнда. Санамасаң да гармун телеунике. Санамасаң да гармун телеунике. Уйлапасаң да яш ғымыр келмейке. Уйлапасаң да яш ғымыр келмейке. Келіп кердім жанныға, башын тыққан ванныға. Келіп кердім ванныға, башын тыққан ванныға.
Yaşa bulmayı canlısız, yaşa bulavanlısız. Yaşa bulmayı canlısız, yaşa bulavanlısız. Kazma başı tügerek ile bunda kübelek. Kazma başı tügerek ile bunda kübelek. Eğer işitken bulsağız, hayda jarlayıp bir gelek. Eğer işitken bulsağız, hayda jarlayıp bir gelek. Şebene iden yuva iteklerini kıstırım. İki şebene iden yuva iteklerini kıstırım. Ata şebene karap yatmış başında sızgırım. Ata şebene karap yatmış başında sızgırım. Обниму. Söyleşirbіз, sırlaşırbіз, senden başka ne могу. Söyleşirbіз, sırlaşırbіз, senden başka ne могу. Oy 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 oy. Урам бізде улица, тауық бізде курица. Урам бізде улица, тауық бізде курица. Әтәш нәрседір? Әтәш бізде петуха. Қызлар бізге? Сүмбіл бізге шипуха. Эй! Эй! Әтәште дә кикірік, тауықта да кикірік. Әтәште дә кикірік, тауықта да кикірік. Кішілер юққа секірмей, әйді бізді де секірік. Кішілер юққа секірмей, әйді бізді де секірік. Şəşinin büdrəsin, darama büdrəsin. Şəşinin büdrəsin, darama büdrəsin. Ay meni sağış otunda yandırıp büdrəsin. Ay meni sağış otunda yandırıp büdrəsin. Промышел, хайскетсірі. Bir tartarıp bittim yudum roza sabunum bilen. Bir tartarıp bittim yudum roza sabunum bilen. Sabunumda düşüp gitti sizini sağınım bilen. Sabunumda düşüp gitti sizini sağınım bilen. Sağındım mı ne? Yatlar suyadiler simi tırgandırlar. Işraştırgalaştırgalaştırlağandağınadırla. Işraştırgalaştırgalaştırlağandağınadırla. Rüstem. Былышлы бүлек сарайлы, якын бит аралары. Былышлы бүлек сарайлы, якын бит аралары. Отлар ясам итер мекен сандуғаш балалары. Отлар ясам итер мекен сандуғаш балалары. Barangıda kalınlar, Allah ile kullanır. Halka tübü kırlıp
тұрсын, күлерсінер қалғаннар. Қапқа төбе гүрлеп тұрсын, күлерсінер қалғандар. Baramız hayvat, yigitler, no takmaklarınız unikal. Mındı takmaklarını bulğanı yok, bulmasında. Arıyağında kura jilek var iken, Sina mine, mina sine yazmışlar nasip itken. Ağıydil bu yıllar jileklerge boy iken, Jileklerin jiyarışın yanlarına kilirken. Ağıydil bu yıllar jileklerge boy iken, Jileklerin jiyarışın yanlarıma kilirken. Vahidilde vak parahot, akkışlar kebek yüze, Kaynar suyu hislerine yüreğin nişik düze. Vahidil bu yıllar Dallarını sıyındırgan, ınıtırga tilesen de çıkmamın uylarından. Ağidilge yangır yağsa suları taşar kebik. Ömür birilse de duymamın sinisi. Bağıydil yarların köpürler tutaştıra, Üzülüp suygen yarlarını mehabet kavuştura. Bağıydil yarların köpürler tutaştıra, Üzülüp suygen yarlarını mehabet kavuştura. Bağıydilge kuşlar kilgen ey matur tavuşları, Kış kanatına beylermin sağını sağışların. Bağıydil suları jilisken de tirbele, Söyüp söyülüp yaşavlar nasip bulsun bizge de. Bağıydil suları jilisken de tirbele, Söyüp söyülüp yaşavlar nasip bulsun bizge de. Söyüp söyülüp yaşavlar nasip bulsun bizge de. Nasip bulsun bizge de. Söyülüp yaşavlar nasip bulsun bizge de. Татарстанның атқазан артисті Рүстем Асаев. Рүстем зик рахмат. Бүгінгі комит жауит тамам. Әйінді Қазан шәһәр филармониясы артистларына қапқа түбіне келіп, қапқа түбін бизеген үшін матур жырларыңыз, биюлеріңіз, тақмақларыңыз, бәзәклер үшін зор рахмат. İsen sağ olayıq. Келесі шырашыларға текіліп сау болыңыз, достар. Біз сізді яратамыз.